Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları Toru Efir Studiyasında Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılışta. Sıklanırlık ömür yolu. Başkalabızda Tatarstanның birinci prezidenti Mintemir Şaymiyevga bağışlangan ko'rgazma açıldı. 70 türlü hüner iyesi Soba rayonundan 90 yaşlık Raul Ahmetov yanında konakta. Dini mağrifetke yanga mümkünlükler. Tatarstan Diniye Nazareti Tatar tilinde birinci online medrese açtı. Tatarstan prezidenti гадәттән тыш хәлләр министрлыгы бүлекләренә 19 яңа янгын сөндерү машинасы һәм автомобильләр тапшырды. Июнь айында алар 33 янгын сөндерү, коткару һәм җиңел автомобиль алганнар иде. Бүген аларның саны җиңел һәм тагылма автомобильләр, машиналар белән тулланды. Министрлыкның 2020 елны йомгаклау коллегиясендә халыкның иминлеген тәэмин итү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Анда 2020 елга йомгак ясадылар. Янгыннарга айрым тукталдылар. Кызганыч янгыннарның гомуми саны кимүгә карамастан янып үлүчеләр саны арткан. Рөстәм Миннеханов гадәттән тыш хәлләрне булдырмый калу өстендә эшләргә, кешеләрнең гомерләре өзелү сәбәпләрен җентекләп өйрәнергә кушты. Башкалабызның Россия минем тарихым мультимедиа тарихи паркында республика шәхесләре Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев дигән күргәзмә ачылды. Интерактив күргәзмәдәге фото һәм видео материаллар Минтимер Шәймиевның президент вазифасындагы иҗтимагый, сәяси, мәдәни, икътисади эшчәнлеге, аның республика үстерүдәге роле, халыкара хезмәттәшлектәге уңышлары белән таныштыра. Республиканың беренче президенты биографиясын барларга Татарстан язмасының бүгенге вакыйгаларында катнашучылар җыйналды. Күргәзмәне ачу тантанасында Минтимер Шәймиевның үзе генә юк иде. Шәхси тыйнаклыгы сәбәпле ул тантанада катнаша алмады, дип ассызыклады Татарстан парламенты башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин. Ә президент адресына мактаулар, хөрмәтләү сүзләре күп яңгырады. У него всегда было и есть самое ценное для политика – доверие и поддержка населения, авторитет и уважение коллег и оппонентов, независимо от их национальности, вероисповедания, возраста, профессии или идейных убеждений. Вспоминаю известную фразу, сказанную премьер-министром Столыпиным в Государственной Думе: «Им нужны великие потрясения, нам нужна великая Россия». Күргәзмә Минтимер Шәймиевның гаять зур фидакарьлыгын чагылдыра. Икътисадны күтәрүдә, республикада гармонияны булдыруда, федераль үзәк белән мөнәсәбәтләрне җайга салуда 90-нчы еллар киеренке булды. Беренче президентның эшчәнлеге бик авыр шартларда башланды, әмма уларны горур, лаеклы узды. Минтимер Шәймиев авыл хуҗалыгы институтын инженер-механик белгечлеге буенча тәмамлый. Башта һөнәре буенча эшли, авыл хуҗалыгы предприятиесен җитәкли, соңрак тармак министры була. 80-нчы елларда дәүләт хезмәтендә, соңрак югары совет рәисе булып эшли. 91-нчы елда Татарстан тарихында беренче президент була. Тик ул бер кашанда җирдән, кешеләрдән аерылмады. Тынгысыз җаны кырларга, шәшүлек җирләренә тартты. Татарстанның һәр районда яшәүчеләр белән очрашты. Минтимер Шәймиевның уңышлар сирренең нигезе кешеләрне яратмыйсың икән, хакимияткә барма дигән гыйбарәдә ята. Республиканың төп хәзинәләре, яңадан торгызылган Зөя һәм Болгар шәһәрләре. Минтимер Шәймиев президент вәкаләтләрен тапшыргач, шушы мөһим эшләргә алынды. Кешеләрнең нинди милләттән булуларына, нинди дин тотуларына карамастан, рухи гармония булдыру өчен армый-талмый эшләде һәм эшләвен дәвам итә. Кешеләр аның ышанычын яулады. Бергәләп тарихи бай мирас торгызылды. Минтимер Шәймиев яңа проект Татарстанда күп телле мәктәпләр ачу һәм үстерү башлангычы белән чыкты. Балалар бер юлы берничә телне өйрәнә һәм бу символик мәгънәгә ия. Зирәк акыллы, алдан күрүчән, кыю фикерле Минтимер Шәймиев кешеләрнең үзара аралашып, үзара ярдәмләшеп яшәвенә ирешергә омтыла. Фарис Мөхәммәтов, Эльмира Җәләева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Башка хәбәрләргә күчәбез. Татарстан предприятиеләрендә коронавируска каршы вакцина ясауга керештеләр. Хәзер барлыгы 68 урында прививка ясатырга мөмкин, аларның исемлеге киңәйтелә. Өстәмә рәвештә сәнәгать предприятиеләре майданчыклары җәлеп ителә. Вакцина турындагы сорауларны 122 сонлык кайнар линия телефоны буенча бирергә мөмкин. Анда коронавирус темасы буенча консультация бирәләр. Көнгә 2000-гә кадәр шалтырату була. Аларга 60 оператор һәм Лилия роботының тавыш ярдәмчесе җавап бирергә әзер. Шалтырату бушлай. Республика клиник хастаханәсенең мобиль поликлиникасы көн сайын 80-нән артык авыруны кабул итә. Күчмә комплекс Әлки районының Шуаш Кичү авылында эшли. Бер ай дәвамында ерак авылларда яшәүчеләрнең сәламәтлеген кардиолог, яман шеш авырулары белгече, кан тамырлары хирургы тикшерә. Әлки районыннан безнең чираттагы репортаж. Республика клиник хастаханәсенең мобиль поликлиникасы белән фельдшер-акушерлык пункты янәшәдә генә. Башта пунктта температураны, кан басымын, пульсны үлчиләр. Шуннан соң мобиль комплекска кирәкле белгеч янына тикшерүгә җибәрәләр. Чем мотокок казанга җиргенче безнең өчен бик җайлы бик әйбәт. Чөнки монда гинекологка күрнәсең и сразу УЗИ диагностика ачыласың. Безнең өчен мотокка барасың, например, баштан УЗИне китергә кирәк әле. Тиз арада бушлай тулы тикшерү узарга мөмкин. Кешеләрне невролог, эчке бис, яман шеш, күз авырулары белгечләре, кан тамырлары хирургы тикшерә. Безнең эшебез башланды 2019 елында. Без президент кулыннан аның программасы, без аның кулыннан алдык та бу үзебезнең инде комплексны 3 көннән чыгып та киттек авылларга. Шунда гына инандык, аңладык инде нинди яхшы, нинди кирәкле, бигрәк тә авыл кешесенә кирәкле эшкә алынган без. Һәр көнне мобиль поликлиникада 80-гә кадәр кешене тикшерәләр. Ерактагы авылларда яшәүчеләргә өстенлек бирелә. Әлки районнан соң табиблар Спас, Яңа Шишмә һәм Аксубай районнарында авыруларны тикшерергә җыена. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Рәмзил Мигранов, Татарстан яңалыклары, Әлки районы. Татар җәмәгатьчелеге шагыйрь һәм публицист Рәфиқ Юнусовны соңгы юлга озатты. Казан утлары журналының баш мөхәррир урынбасары, язучы, шагыйрь, милли хәрәкәт активисты Рәфиқ Юнус 77 яшендә вафат булды. Мәрхүм белән хушлашырга килгән туганнары, дуслары, каләмдәшләре, хезмәттәшләре аны якты хатирәләр белән искә алдылар. Рәфиқ Юнус туган авылы Арча районының Кәши авылында җирләнде. Рәфиқ абый чын мәгънәсендә ихластан күңелен биреп эшли торган, милләт өчен дип булсын дип, татар телебез өчен дип яши торган, шуннан яшәүдән мәгънә табып яши торган кеше инде ул. Бик зур шәхесебез иде, әле без аны еллар үтү белән тагын да аңларбыз. Әмма дә ләкин мин аны үзенең кадерен, хөрмәтен татып китте дип исәплим. Чөнки безнең буын яшьләр дә аны һәрвакыт хөрмәт иттеләр. Үзе белән эшләгән хезмәттәшләре дә аның турында һәрвакыт җылы итеп сөйлиләр, яратып искә алалар. Ул инде Әмір абый Татарстан яшьләре, Идел журналы булсынмы, Казан утлары журналы булсынмы, Китап нәшәте булсынмы, һәрвакытта да җаваплы вазифалар башкарды. Һәрвакыт инде дөресен әйткәндә идея генераторы булды һәм эш аты иде инде. Алдагы видеоязмабыз Саба районы Киек авылында яшәп гомер итүче 90 яшьлек Рауль Әхмәтов турында. Бар гомере фидакар хезмәт белән узган юбиляр бүгенге көндә дә тик тора торганнардан түгел. Рауль Әхмәтов белән Сабадагы хәбәрчебез Әлфия Мөбаракова аралашып кайтты. Рауль абый Әхмәтов 1930 елның 28 декабрендә районыбызның Киек авылында туа. Гаиләдә беренче көтеп алынган бала була ул. 1938 елда Киек мәктәбенә укырга бара. 4-нче сыйныфка күрше Кызылмиша мәктәбенә йөри башлый. Мәктәпне тәмамлагач ул Сабада оешкан тракторчылар әзерләү курсында укый. Тракторчы була. 50-нче елларда Сабадагы 4 колхозның берсе Каганович исемендәге колхозда эшли башлый. Һәм ул армияга нәкъ менә шушы колхозда эшләгән вакытта китә. Армияга баргач, бик авыр границага туры килдек. Тездән ком, йөгереп булмай хәл юк. Болай да ябык кына иде без. Ябык булса тракторны әйләндереп кабыза торган иде теге сытысы тракторын.
ат берділер, кавалерист болдым. Гомер юлында Рәйсә апа белән бергә бик матур гомер итәләр. Илгә көнгә батыр ике ул, бик шибәр бер кыз үстерәләр. Рәйсә апаң бит фәрештә бит, беләсең бит. Ол иң абыройлы кешенең кызы ул. Молла затыннан тоже бик шибәр. Шистай совхоз техникумын тамамлый. Аннан соң 22-нче партсъезд исемендәге колхозда баш механик булып эшли башлый. Ул шушы хезмәтен 25 ел башкара. Техниканы яратуы, тимер-тумыр белән аеруча дус булуы аны 90 яшендә дә тракторыннан айырмый. Әле мотоцикл заманын бит, дорож бар. Дорожларын күтәреп киләләр. Рауил менә өйгәрне шак күрсәттем. Рауил абый 10 елдан артык Киек мәчетендә имам булып торды. Бүгенге көндә дә намазларын калдырмаска тырыша ул. Җомга намазларына йөри. Гомере буе кешеләргә игелекле, ярдәмчел булып яши бирә. Улы Идрис күптән намазда. Әтисе белән очрашкач, кулларына Коръән алалар, сүрәләр укыйлар. Бу Аятул Курси иң моннан да яхшы сүрә, ягъни иң яхшы сүрәләрнең бына берсе бу Бакара сүрәсе. Рауил абый Киек авылында яшәсә дә, улы Идрис килене Рәсимә йортында зур кадерле кунак ул. Рауил абыйны юбилей белән тәбрикләп, Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, хуҗалыкның баш агрономы Дамир Мөхәммәтҗанов килделәр. Җирлек башлыгы юбилейга Россия президенты Владимир Путинның, районыбыз башлыгы Рөстәм Миннехановның котлауларын һәм бүләкләрен тапшырды. Татарстан мөселманнары диния нәзәрәтендә татар телендә беренче онлайн мәдрәсәне тәкъдим иттеләр. Татарстан мөфтияте һәм Хозур нәшрият йорты татар телендә онлайн мәдрәсә булдырды. Биредә укыту тулысынча татар телендә алып барыла. Дәресләрне видео, аудио һәм текст форматында тәүлегенә 24 сәгать дәвамында интернетка тоташкан теләсә кайсы җайланмадан үзләштерергә мөмкин. Онлайн мәдрәсәдә барлыгы 7 юнәлеш буенча укыталар, остазлар итеп республиканың югары дини уку йортларында белем алган һәм диния нәзәрәтенең дини эшчәнлек алып барга хокук бирүче шаһадәтнамәсенә ия булган имамнар билгеләнгән. Ул 100% татар телендә, хәзер читтән торып динебезне өйрәнергә була. Без Америкадан, Япониядән булсын, телефон аша әлегә мин кичә бу программа хәзер эшли башлады. Иншалла бүгеннән алып аны куллана аласыз. iOS һәм Android системаларында ул бар. Татар мәдрәсәсе дип язасыз, саф татар телендә. Монда 7 төрле фән, 124 видео дәрес, һәр бер дәрес 15 минутлык, ягъни карау бик авыр түгел, карыйсыз, аннан соң нәтиҗәләр, сынау кебек, сынау була, сынаудан соң икенче дәрес ачыла. Шулай укып, иншалла нәтиҗәдә сезгә бер сертификат биреләчәк. Быелгы 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Республика диния нәзарәте туган телгә, гореф-гадәтләргә мәхәббәт тәрбияләүдә, телне саклау һәм үстерүдә күп санлы мәчет мәхәлләләр алдында да шактый бурычлар куйды. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфир тапшыруының кунагы Казанның Нагорный бистәсендәге Иман нуры мәчете имам хатибы Нияз хәзрәт Закиров шушы мәсьәләләр, шулай ук төпле гаилә кору, балаларны ислам кануннары буенча тәрбияләү, мохтаҗларга хәйрия чараларын оештыру турында сөйләде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Нияз хәзрәт. Хәерле иртә, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сезнең гаилә династиясын дин кардәшләребез яхшы белә. Гаилә традицияларын ничек дәвам итәргә булдыгыз? Әлбәттә шулай, минем дәвәтинең әтисе Касыймулла хәзрәт указлы имам иде, Кукмара районында, Сабанчыны авылында. Түбән аты, Олы аты дип атыйбыз инде без аны. Ике авылга указлы имам иде. Әмма ләкин Совет чорында инде хәзрәтне бетереп, әйберләрен талап, балалар ятим булып калып, шулай авырлык кичергәннәр. Әмма ләкин аңар карамастан хәзрәтнең бөтен кызлары алар укытучы булды.
Һәм бердән бер малайы минем дәвәти, ул инде гел председатель колхозы булып эшләгән. Ахыргы пенсияга чыкканчы директор зыян конторы Биектау районында директор зыян конторы булып хезмәт иткән. Шушы 90-нчы еллар башлангач, дәвәтиләр алар уразалар тотып, дәвәни гомумән 5 вакыт намазга басып, дәвәтиләр белән бергәләшеп, Габдырауф хәзрәт белән бергә бистәбездәге мәчетне булдырырга тырышканнар. Ул вакытта инде әлбәттә Рамазан айларында әти дә ураза тотадыр, әни дә уразалы иде. Әни иртәнге намазларын укый башлаган, һәр вакытта Аллага шөкер 5 вакытын укый, әлхәмдүлиллаһ. Менә шулай иттереп дингә ничектер дәвәниләр башлады, дәвәти белән алар безгә дингә карата мәхәббәт тудырды. Дин юлына һәркем үзенчә килә. Вакыт җитмәгәнгә сылтап яки дини вазгыятькә шикләнеп караучыларга нәрсә дип әйтер идегез? Иң әүвәл бик интернеттан карамасыннар. Интернет шелтәрләрендә кем генә юк. Нинди генә кирле хотлы информациялар бирмиләр. Куркыныч, действительно, күп вакытта кызганыч һәм куркыныч әйберләр сөйлиләр. Шунлыктан күп вакытта яшьләребез кирәкмәгән юнәлешләргә карый башлыйлар, юнәлешкә борылып китәләр. Безнең үзебезнең татар халкыбызның әлхәмдүлилләһ шөкер гореф-гадәтләребез белән ислам динне ничәмә гасыр яши Татарстанда, татарлар арасында, татарларның гаиләләре өчендә. Аны унытмаска кирәк, Совет чорында да никадәр кусалар да, никадәр тыйсалар да татарлар үз диннәрен тоткан. Бүгенге көндә әлхәмдүлилләһ шөкер бездә тыныч. Аллаһка шөкер мәчетләребездә татарча гореф-гадәт буенча ислам диннәребез матур гына алып барыла. Шуны онытмаска кирәк, хөрмәтле җәмәгать. Әгәр дә ислам динен өйрәнәселәре килә икән, иң әүвәл мәчеткә барсыннар. Мәчеттә укыган имамнар, укыган укытучылар бар. Һәрбер дигәндәй мәчет янында укыту мәсьәләләре барлыкка килгән. Кемдер мәдрәсә төзегән, кемдәдер бер бүлмә биргәннәр име укытыр өчен, шунда матур гына, күркәм гына абыстайлар, хәзрәтләр дәресләрен алып бара. Туган телгә, гореф-гадәтләргә ихтирам тәрбияләүдә диннең әһәмиятен нәрсәдә күрәсез? Бу мәсьәләдә мөфтиятебезгә рәхмәт. Мөфтиятебез инде бу ел гына түгел, узган елларны да берничә мәчетләрдә оештырганнар татар телен укытуны. Гарәп телдән без бит инде билгеле мәчеттә инде гарәп теле укытадырыйлар, дин сабакларын, ә монда мөфтиятебез узган елны да, бу елны да мәчетләр каршында татар курсларын ачтылар. Аллаһка шөкер, укытучыны биреп, аларга акчалар түләп, теләгән кеше килеп анда укый аладыр. Менә бу минемчә бик зур адым, бик күркәм адым. Кешеләр киләләр, укыйлар, кайбер мәчетләрдә күбрәк була, кайбер мәчетләрдә әзрәк була, әмма ләкин теләүчеләр бар. Менә бу минемчә бик күркәм мәсьәлә. Аннан бүгенге көндә Татарстан мәчетләрендә вәгазьләр, җомга көнне вәгазьләрдә татар телендә алып барыла. Әлбәттә килеп сорыйлар кай вакыт, яшьләр дә, хәзрәт, мин аңламыйм. Менә ничә ел ижирисен минем яныма, мин татарча гадирәк сөйләргә тырышам бит инде. Вәгазьләрне аңлыйсыңмы, мәгънәсен? Аңлыйм ди. Ә беренче килгәндә аңламыйдырыңмы? Аңламыйдырым ди. Менә тыңлаган сайын син аңлый башлыйсың. Һәм Татарстан җирлегендә яшисең икән, татарлар арасында яшисең икән, син икенче кешенең икенче милләтен, телен белсәң, ул бит инде үзеңә дә горурлык. Икенче кеше, татар кешесе сине белән аралашкан вакытта, ягъни ул нишли, ул да сиңа шаккатып инде хайран кала. Телләр белү ул минемчә байлык. Татар телендә белергә кирәк, урыс телендә белергә кирәк, инглиз телендә белергә кирәк. Телләр ул байлык. Никадәр күбрәк тел беләсең, шул кары байлык. Ә инде икенче телләрне өйрәнеп, үзебезнең ана телебезне белмәсәк, минемчә бераз гына инде чыннан да кызганыч булырдыр. Иман нуры мәчете кешеләрнең нинди милләттән булуына, кайсы динне тотуларына карамастан, хәйрия чараларында күп оештырганын беләбез. Рамазан айларында мәчет ачык булган вакытта, узган елларда без 200 ләп кеше ашатадырык.
Менә бу әле генә пандемия булган вакытта мәчетләр ябык иде Рамазан аенда, әмма ләкин без олы кешеләргә, ураза тотучыларга, татарларга дип әйтим, ураза тота торган кешеләргә өйләренә китереп ризыклар китерәдек. Аллага шөкер, һәр көнне 100 кешене ашаттык, ифтар иттердек. Инде гомумән кешеләргә караганда татар белән урысны аермыйча, без инде авырлык кичергән гаиләләр, балалары авыру булган, ирләре кайвакыт ташлап киткән, менә авыру бала туа, ире күтәрә алмый, балакач ташлап китә инде. Ниме? Күтәрә алмый ул. Без аны гаепләмибез дә. Бу мәсьәлә инде аларның мәсьәләсе. Балалар авыррак хәлдә яшиләр. Менә шундый гаиләләргә без кешеләрне аермаска тырышабыз. Урысымы, татарымы, мөселманымы, мөселман булмаганмы кеше, мөмкинчелегебез булса, без ярдәм итәргә тырышабыз. Камил, тулы парлы гаиләләр кору, никахлар таркалмасын өчен нинди киңәшләр бирер идегез? Никах укыган вакытта да гел әйтергә тырышам, менә никах укыган вакытта миңа еш укырга туры килә. Һәм мин яшьләрне күрәм, алар шундый шатланыч, күңелләре менә очып тора инде менә. Ике пар канат инде. Гаҗәеп. Шунда да әйтеп куям, тормыш ул әкият түгел. Аңлагыз сез аны, тормыш әкият түгел. Онардан әкият ясап була, әмма кемнән тора ул? Мулладан торамы? Юк, мулла вәгазь сөйли, мулла аңлата. Әгәр дә мин өйләнәм, димәк мин инде булган егет. Әгәр дә мин кияүгә чыгам, димәк мин булган кыз бит инде. Һәм минем өстемә җаваплылык, нинди мин? Һәм ничек мин гаиләмне кырам? Бер-берсен ишетә белмиләр икән, аңлый алмыйлар икән. Кайвакыт кеше муллага барырга уяла. Хәзрәт белер, без бит әле аны мәҗлескә дә чакырабыз, аннарсын килер, ничектер уңайсызланып калалар. Барыгыз психолог янына. Психологка бару бит инде психиатрия дигән мәсьәлә түгел. Менә аным ул просто сезгә психология телендә әйткәндә слепые зоны күрсәтә. Сез күрә алмаслык тамгаларны күрсәтә ул. Һәм гаилә мәсьәләсендә үзара туган проблемнарны шишәргә ярдәм итер. Кеше бәхетле булсын, тормышына канәгать булсын. Яхшы әйбергә омтылып торсын. Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулыклар биреп, тыныч, күркәм, матур гомерләр барчабызга да узарга насыйп булсын. Бәхетле булыгыз. Нияз хәзрәт, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Нагорный бистәсендәге Иман Нуры мәчете имам-хатибы Нияз хәзрәт Закиров иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә иртәнге 9 тулып 20 минутта очрашырбыз.